уйлап карасаң, нинди бәләкәй бүлмә. Күпме яхшы эш эшләнә. Җегетләребезне исән сау калдырырга ярдәм итә торган эшләр. Биредә кызлар носилкаларга стропа киселәр дә, ана шундый носилкалар тегәчәкләр. Җегетләребезнең менә Вадим безнең иң бирәл, пожалуйста. Менә нәрсәләр ясый. Иң кадерле җирне сакларга, салкын булмасын өчен шина. Аллам сакласын, бер җир сына калса, инде Ренат безнең прессовать итә. Менә шундый. Ренат, нәрсә дидең әле? Индивидуальный перевязочный пакет. При сквозном ранении оказывает быструю помощь. Шуңа күрә сезнең дә буш вакытыгыз булса, ялларыгыз булса, теләгегез булса, килеп шушында әле физик яктан да ярдәм күрсәтә аласыз җегетләребезгә, шушы әйберләрне әзерләргә. Чөнки кул хезмәтендә дә мохтаҗ биредәге фонд. Әгәр дә сатла израильский же вы сказали, да, вот в аптеках, да? Израильский бандаж 1500, но монда себестоимость безнең әйберләрне ясап 300 сумга чыга. Шуңа күрә җегетләргә безнең дәваланырга тушлайып җибәрәбез. Аны хәерле генә прессовать итеп, мотор итеп. Үзе безнең эластик бинтка. Электр шундый марларны. Монда менә шундый аптечкалар әзерлибез солдатларыбызга. Разработана нашим волонтером и названа в честь ее дочери. Сюда пришивается аптечка Маруси, золотые руки ангела Татарстана. Сумки тоже здесь шьете, да, получается? Да, это 300 рублей выходит себестоимость. Сама сумка только? Да. Менә шундый аптечка, дуслар, парагыз ничек уңайлы уйлап чыгарганнар, үзләре тегәләр. Тегәләр дип сез дә бу моңа ярдәм итә аласыз һәм менә шушы каешка беркетелә. Бүтән әйбер уйланылган. Хәтта анда без инде мөмкинлекләр теге сүтеп каешны алмас өчен аптечка кирәк булганда, шундай җыртып кына алалар. Һәм инде ачып кирәк яракларны куллана алалар. Нашлай носилкалар җыела. Башта өйрәнәләр. Аннан аларны җыялар. Стеклер белән беркетәләр. Аннан тегәләр һәрбер носилка. Каждая носилка 200 килограмм выдерживает, да? Да, все правильно. 5 килограмм. Менә безнең солдат абый, шушы биредәге Татарстанның Золотые руки ангелы филиалының җитәкчесе. Без аның белән таныштык та, шуннан бирле менә берлектә шушы җегеткә ышанам. Барысы да беренче күрешкәндә борчылды инде ул. Без бирмәгән сорау калмады аңа. Бүтән әйберне белештек, но самое главное исән сау булсын җегетләребез. Иң мөһиме без менә барыбер басым ясыйс килә минем гуманитар ярдәмгә. Могу тоже подметить, добавить. Данир первый пришел в самое тяжелое время нашего становления. Он был первым, который пришел, молча пришел, начал делать что-то, оставил подарки без разговоров. Я впечатлен был. Я пишу? Да, обязательно. Маркер есть? Подожди, я тоже камеру пишу. Бердәмлектә көч. Шушы 2 сәгать эчендә генә бөтен төркем белән диярлек менә без бүген әле җитештергән үз кулларыбыз белән ясап әйберләр. Пятиточник, шина, перевязочный. Ничек әйтәсең әле тәки сүзен тамыйм шуның? Индивидуальный перевязочный пакет. Инде пакет. Пакет же. Ярар, иң мөһиме исән сау булыгыз, җегетләр. Туктамый бара, ниләр буласын.